Түркменстан белән Татарстан арасындагы иҗтимагый, икътисади һәм мәдәни багланышлар елдан-ел ныгый бара. Шушы көннәрдә безнең спортчылар Түркменстан башкаласы Ашхабадта халыкара хоккей турнирда катнаша. Шулай ук Казанда да түркмен шагыйре Мәхтумколый Фирагыйга багышланган түгәрәк өстәл узды. Ике тугандаш халыкның электән үк килгән рухи туганлыгы турында тулырак Мөршидә Җихан репортажы. Кызыл дисәм кызыл, ал дисәм ал, Һиндстанда шикер, Болгарда бал дип яза Мәхтумколый Фирагый үзенең бер гүзәлем син дигән шигырендә. Бүген Татарстанның Фәннәр академиясендә аның 300 еллыгына багышланган түгәрәк өстәл оештырылды. Һәр халыкның сүз сәнгатендә аны дөньяга таныткан, кавемнең үзенә күрә бер символына әверелгән әдипләр бар. Рус халкының Пушкин, кыргызларда Айтматов булса, татарларның Тукай, төркмәннәрнең Мәхтумколый. Төрки халыкларының уртак шагыйренә багышлап түгәрәк өстәл оештыру үзе дә символик мәгънәгә ия. Ачы язмышлы Мәхтумколый да, Тукай да үз халкын артталыктан, хурафатлардан азат итеп күрергә теләгән. Мәхтумколыйны шулай ук безнең татар bizim əbi babalarımız rəxətlənib oxuğan. Əyində mənə siyasi küzlükdən qarağanda onun icatına. O əlbəttə ayrım-ayrım Türkmen qabilələrin birləşüyün tiləyən, birləşirgə indəgən. Галимнәр, Төрки дәүләтләренең Татарстандагы баш консуллары, вәкаләтле вәкилләр катнашында узган фәнни чараны сәламләү сүзе белән Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миңнеханов ачып җибәрде. Дәшә зур вакыйга бу безнең Түркменстан һәм Татарстан арасында мөнәсәбәтне көчләтү өчен кирәк. Көчле булыр өчен илләрнең культурасында, тарихында белергә кирәк, бергә эшләп барырга кирәк. Түгәрәк өстәленең төп кунаклары бөек шагыйрьнең якташлары. Казань, как всегда. Безнең өчен Татарстанның башкаласы Казанда Фәннәр академиясендә бөек мәгърифәтчебезгә багышлап түгәрәк өстәл үткәрү зур дәрәҗә. Оештыручыларга, бигрәк тә Татарстан Фәннәр академиясенә Түркменстан халкы исеменнән зур рәхмәтләребезне җиткерәм. Шинар Рөстәмова җитәкчелегендәге делегация вәкилләре Мәхтумколый Фирагыйның иҗатына багышланган фәнни эзләнүләре белән уртаклашты. Мәхтумколый Фирагый классик төркмән шигъриятенә нигез салучы булып санала. Аның шигырьләренең шактый өлеше халык мәкалләренә әйләнде. Его произведение шигырь халыкның җаны. Безнең бик фәлсәфи шагыйребез иҗатында ул ачык чагыла. Аның шигырьләре бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Әдәби төркмән теленә нигез салучы Мәхтумколый мәгърифәтче шагыйрь. Бәхетебезгә инде Шура журналында әлеге атаклы шагыйрь турында 1913 елда ук бай мәгълүмат бирелә. Ике республика арасында мәдәни багланышларны тагында киңәйтүне күздә тоткан тәкъдимнәр дә әйтелде түгәрәк өстәлдә. Мәсәлән, милли ашлар гастрономия юнәлеше. Төркмәннәрнең менә бу камыр ризыгы пишмә дип атала. Ул татарларның бавырсагына ашаган. Шулай ук фольклор байлыгыбыз белән уртаклашуда үзенчәлекле. Мәхтумколый Фирагыйга багышланган түгәрәк өстәл тамамланса да, юбилей уңайыннан уздырыласы чаралар шактый. Татарстан галимнәре июнь айында Ашхабадка барырга җыена. Июнь башында ул берсе анда конференция була. Исән сау булсак, анда шул конференциягә барабыз. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.